Казан қалаһында студенттар өчен беренче тапкыр старостат үткәрелә. Быел безне нинди конкурстар һәм грантлар көтә икән? Бүген белербез. Йәйгелеге форумдан һуң Татарстан Республикаһының Яшьтәр эшләр министрлыгы һәм Югары уку йортлары ректорлары советы Старостат исемле шәп проект уйлап сыгарды. Уның төп максаты студентларның актуаль мәсьәләләрен хәл итү һәм төркем старосталарын берләштерү. Очрашу студентлар гимны менән башланып китте. Сарала Татарстандың 4 калаһынан 20 югары уку йорты катнашты. 500-дән ашу староста килде. Шулай ук онлайн формат аша 1000 студент кушылды. Бу старостат турында мин Лига форумнан белдем. Бу старостатта мин беренче тапкыр. Хәзер мин университетта академическая группаның старостасы булам. Һәммә тагын бары нинди мероприятиялар була, шуларда катнашырга тырышам. Үземнең студентларыма бу старостаттан грантлар турында белеп кайтасым килә, бәлки яңа конкурслар турында әлбәттә белербез. Оештыручылар QR-код ярдәме менән шәп интерактив дәрес үткәрде. Студентлар ошо интерактив аша һорауларга җавап бирделәр. Һуңыннан инде анализ да эшләнде. Иң төп һорауга староста нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Күптәре аралашучанлык, җаваплылык, алдангылык сыйфаттарын әйттеләр. Ә старосталарга нимә йитмәй дигән һорауга күбеһе матди ярдәм йитмәй дип җавап бирде. Ә очрашуның һуңгы өлешендә һөҙөмтәле лидерлык тема буенча асык лекция үтте. Уны Татарстан Республикаһы министры урынбасары Ләйлә Фазлиева үткәрде. Ул үзенең профессиональ юлы хакында һөйләне, лидерларга кирәкле берничә күнекмәләр менән бүлеште һәм үз өстендә эшләү серләре менән дә уртаклашты. Бына шулай Казан калаһының студентлары өчен бик шәп сара үтте. Ысынлап та, төркемнең старостаһы булуы бик җаваплы эш һәм тап ошо форумдан улар күп кенә файдалы мәгълүмат, илһам, ярдәм алып, артабанда үзләренең эшләрендә, укуларында кулланырлар дип ышанабыз. Шәүрә Хәсәнова, Дилара Якупова, Тау-Тау хәбәр өчен.